Илаһи амин. Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля нәбиина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Я Раббым Аллаһ, ошбу укылган Коръән аятларын кабуллардан әй Раббым. Я Раббым Аллаһ, һәрберебез шушында Синең каршыңдагы булган бурычыбызны үтәү нияте белән җыелыштык, я Раббым. Һәрберебезгә адымнарыбыздан әҗер-савапларын насыйп әйләп, һәрбер адымнарыбыздан гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу ит, я Раббым. Я Раббым, биргән садакаларыбызны, сөйләгән-тыңлаган вәгазь-хөтбәләребезне, укыган фарыз-сөннәт намазларыбызны, кылган рукугъ-сәҗдәләребезне, әйткән тәсбих-зикерләребезне кимчелек-хаталары белән кабуллардан әй, Раббым. Я Раббым, хасыл булган әҗер-савапларын иң әүвәл кыямәт көннәрендә, гамәл дәфтәрләрендә, Синең мәгъфиратыңда, җәннәтеңдә күрергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, шулай ук, хасыл булган әҗер-савапларын шушы дөньяда ук, сәламәтлекләребездә, байлыкларыбызда, иманнарыбызда, бала-оныкларыбызда һәрберебезгә күрергә насыйп ит, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, укылган Коръән аятларыннан хасыл булган әҗер-савапларын мәрхүм-мәрхүмәләребезнең, кемнәр бездән дога өмет итеп яталар, һәрберселәренең рух шәрифләренә ирештер, я Раббым. Аларның каберләрен нурлы ит, хисапларын җиңел ит. Синең мәгъфиратыңа ирешеп, аларга иң олы җәннәтләрне, Фирдәвес җәннәтләрен насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, безгә исәннәргә, һәрберебезгә, Коръәни Кәрим буенча, Пәйгамбәребез салләллаһу аләйһи вә сәлләмнең сөннәте буенча яшәргә һәм шулай ук сөйләгән-тыңлаган вәгазьләребез буенча яшәргә һәрберебезгә насыйп һәм мияссар кыл, я Раббым. Һәрберебезгә шушы юлларны җиңеләйт, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, без Синнән генә сорыйбыз, Сиңа гына ялварабыз, Сиңа гына дога кылабыз, я Раббым. Я Раббым, Гайнетдин кызы Фәниягә шифаларыңны насыйп ит, я Раббым. Аңа сәламәтлек насыйп ит, я Раббым. Үзенең теләгән теләкләрен, кылган догаларын, аны Үзенең киң рәхмәтең белән кабул итеп, җавапларын күрергә Фәния апага насыйп ит, я Раббым. Я Раббым Аллаһ, һәрберләребезнең гаиләләребезгә өлфәт һәм мәхәббәт, балаларыбызга тәүфик һәм һидаять насыйп ит, я Раббым. Илләребезгә тынычлык насыйп ит, я Раббым. Җитәкчеләребезгә зиһен, хикмәт бир, я Раббым. Я Раббым, кемнәр мәчетләребезгә, мәдрәсәләребезгә ярдәм итәләр, я Раббым, аларга күп мәртәбә әйләндереп кайтар, я Раббым, шушы дөньяда да, ахирәттә дә, кыямәт көннәрендә дә әҗер-савапларын күрергә алырга насыйп ит, я Раббым. Я Раббым, кылган догаларыбызны кабул ит, Син бит догаларны кабул итүче. Гөнаһларыбызны, хаталарыбызны гафу ит, я Раббым. Без гөнаһалы, без хаталы, ә Син гөнаһларны, хаталарны гафу итүче. Аллаһуммә гфир ләнә зунубәнә, Аллаһуммә рхәмнә, Аллаһуммә һдинә илә сиратил мөстәкыйм. Раббәнә атина фид-дөнья хәсәнәтәү вә фил ахирәти хәсәнәтәү вә кина газабән-нар бирахмәтикә йә архәмәр рахимин.